Хәерле иртә, мөхтәрәм радио тыңлаучы дусларыбыз. Иртәнге ши тапшыру сезне сәламлый. Безнең 4нче эш сәгате аралашабыз, сөйләшәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, кайсыларыгызның күңелләренә тиде минем жимылыш өлгермәде дигән сүзем. Зинһар гафу итегез һәм тынычланыгыз, булды, аңладым. Бакчага барып ашармын мин дә бер-ике көннән. Жимылыш кына түгел, кыярлары да өлгергән кешеләрнең инде җиләкләре дә өлгереп килә, кызарган. Кыяр ашыйбыз, инде редиска ашыйбыз дигән, ой, бигрәк күп смслар килде, дуслар. Тәмле һәм файдалы. Инде ул үзеңдә үстергән яшелчәләр, җиләк җимешләр. Бер көнне мин авылга кайта алмаган идем. Хатын авылдан бер контейнер тутырып редиска алып килгән. Үзләре үстергәннәр. Әйе, эт янысы үстергән инде. Әйе. Ат рәхәтләндем редиска кемереп малай. Рәхәт бит инде, тәмле Салаттага бит. тураклап. Юк, турамадым, булай ашадым. Менә кайберәүләр нигә аны утыртып мәшәкатьләнәсең, саттың, алдың, хәзер кибеттә барысы да бар бит ди. Сез бу фикергә ничек карыйсыз? Менә минем уйлым нәрсә булуына карап. Менә шул редиска, кыяр, помидор ничек үстермисең инде бакчаңда. Менә бәрәңге, мәсәлән, елда интектерә торган бәрәңге. Аны инде санап чыгарасың, ничә капчык җитә мәсәлән кыш буена, ел буена. 5 чиләк утыртасың, 5 чиләк аласың. Әйе. Сатып Берсе дә аласың, юламый. тун түгәрәкләрен, матурларын, бәлки кемдер башка шаулидер. Шуңа күрә кушылыгыз дуслар. 8 9 117 85 55 91 5. Сатып алырга